Татарстан жире донлы жир ул, Казаным бәллур бишегім, Сиембике жырлый бишек жырын, Үзе ашып кірді ишігін. Татар дәулеті булган республикада яшетірлі милләт халыклар, Дус һәм тату яшәр өчен барыбызга да тигез хукук бар. Кыл шәрифен шәһәр күрке булып, үзенә тартып тора нурланып. Кунакка килгәннәрдә күрми китми, азан маңан тыңлап, сыкланып. Данын синен бик еракка киткән, мин бик горур синдә туганга. Төрле якта яшәп ятучы, сәлам юллыйм дуска, туганга. Үзенә тарта иркен басулары, үзенә тарта Идел сулары. Шул Казаным минем, газиз калам, синдә генә иркен суладым.